Салават академия балалары бейу ансамблі. Етәкчеләре Маргарита Гандалипова һәм Рөстәм Гандалипов. Халид Фатихов. Халид абай, кетпе, шында тұр, ортада тұр. Сен бүгін тек ортада ғана тұрға тейсің. Яшьләр шәбәй бит. Үздірелер бит. Біз де шылай өстік. Алар көбік шақта ұшқын көбік шартлап тұрайды гей бит. Балашақ, туған жер, мәңгілік, ғұмырға қатырда қала бит ол. Туған жердегіне ең изге, ең ғазиз, ең татлы тойғылар қала. Шуңа көрә дә, хөрмәтле дуслар, туған жерләребезне онытмайық, қайтып тұрайық. Біз үлгермәгән вакытта алар үзләре килеп төшсен, шулай бит. Нәк бүгенгечә, Халид абый, байрамыңны бүлешергә якташларың, илешләр килгән. Тапшылай һәм бит олы хөрмәт белән сәхнә түренә илештәрде сакырабыз. Илеш районының хакимияте башлыгы урынбасары Хәйретдинов Рамил Назимулы. Хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар. Менә без бүген җыелдык шундый ямны кичәгә. Безнең Фатихов Халид Шаяховның зур бәйрәменә, икеләтә юбилеена. Берсе булса аның 65 яшы, икенчесе 45 яш. Шушы сәхнәдә эшләгәнне бу уйлап карасаң, үзе бер кеше гомере. Гомер буе бер эштә эшләү. Зур рәхмәт сезгә. Бүген инде без алып килдек Илештән кайнар салам, Илеш һавасын алып килдек сезгә. Илеш башлыгы Мустафа Нилдар Шач исеменнән, Илеш районы халкы исеменнән сезне чын күңелдән шундый юбилейгез белән котлайбыз. Сезгә иҗади уңышлар, Лилия Гарифовна белән озын-узак балаларыгызның, уныкларыгызның шатлыкларын күреп кенә яшәргә ясын киләчәктә. Без инде менә сезне сәхнәдә күрсәк, телевизорда күрсәк, менә безнең Халид абзый дип сөенәбез, мактанабыз, шатланабыз. Менә безнең нинди абзый бар, безнең районда үсеп, шушындай үрләргә җиткән, бөтен илдә билгеле баянист, музыкант, зур дәрәҗәләргә җиткән халык артисты. Без инде чын күңелдән сезне шундый матур юбилейгез белән котлайбыз. Сезгә иҗади уңышлар, иң кирәге сәламәтлек. Һәм biz инде үзебезнең кулдан килгәнчә сезнең белән бергә, сезнең белән ярдәм итеп, исән-сау киләчәктә дә безне сөендереп, менә шундый юбилейларга 70-дә дә, 75-дә, 80-дә дә җыярга насип булсын. Исәнлек, саулык булсын, сәламәтлек булсын. Бәйрәм белән сезне. Hörmətli qonaqlar, biz indi İşqar avul biləməsi җирлегеннән килдек. Шушылай итеп, bir автобус кеше бүген сәхнәдә безне шушы концертны карарга килде. Biz indi Халид абыйны чын күңелдән, үзебезнең Ишкарлар, байраклар исеменнән чын күңелдән шушы 65 яшьлек юбилей белән котлайбыз. Аңа инде без теләйбез сәламәтлек, гаилә бәхете. Шушы сәхнәдән әле тагын да сезне күрергә яссын, сезнең баян телләрен ишетергә яссын. Без инде үткән елны инде бик матур итеп Сабантуй үткәрдек үзебезнең Ишкар авылында. Байракта да үтте, бик матур гына. Һәм инде киләчәктә дә инде шушы Сабантуйларны үткәрергә бергә матур итеп. Һәм инде сезне без байрак җирлегендә көтеп калабыз шушы Сабантуйларда, кунакта. Һәм инде юбилейгыз белән, бәйрәм белән.
Халит абый, сезне юбилейгыз белән котлап, телибез бәхет кенә. Һәр яңа көн сөендерсен сезне, бәхетләр биреп кенә. Бу дөньяда моңсызлар күп, моңлылар әзрәк әле. Моңсызларны уятырга гармуннар кирәк әле. Гармуннар кирәк әле. Халит абый, нәк сезнең моңнарыгыз, нәк сез безгә кирәк әле. Халит, сені шушындай бәйрәмің білән құтлайбыз. Ғұмырығыз бәхетлі болсын, бәхетігіз ғұмырлы болсын. Біз шат, шындай зор кеші болдың. Халит абый, сезне бәйрәмегез белән, юбилейгез белән кунаклыйм. Сезгә бәхет, шатлык, тазалык, озын гомер. Афарин, рәхмәт, Илештәргә, якташларга зур рәхмәт. Көчле алкыштар белән тәбрикләйбез. Афарин. Рәхмәт сезгә. Һәм Илештәр буш кул менән дә килмәгән, улар музыкаль күстәнәс менән дә килгәндәр. Каршылыгы сәхнәбез түрендә Мирас халык музыкаһы фольклор ансамбле. Мирас халык музыка фольклор ансамбле.
bebegim. Yemli jeyleri gümüş kışlar iske düşeyiş minim. Tuğan yağım ak qaytkanda yuana minim küngel. Qaytam mäli qaytam anda yügürüp qaytam bugün. Silimi ulda mini sağıngan Dulkanları biyip yürü jirgamınga yabıngan Tuğan yağıma qaytkanda yuana minim küngel Qaytam mäli qaytam anda yügürüp qaytam bugün Tuğan yağıma qaytkanda yuana minim küngel Qaytam mäli qaytam anda yügürüp qaytam bugün Şiremlerini bağlar şağım sağından Aytan meledim boyunda Akkış bulup ağınamda Tuğan yağıma qaytkanda yuana minim küngel Qaytam mele qaytam anda yügürüp qaytam bugün Tuğan yağıma qaytkanda yuana minim küngel Qaytam mele qaytam anda yügürüp qaytam bugün qaytkanda yuana minim küngel Qaytam mäli qaytam anda yügürüp qaytam bugün Tuğan yağıma qaytkanda yuana minim küngel Qaytam mäli qaytam anda yügürüp qaytam bugün Tuğan yağıma qaytkanda yuana minim küngel Qaytam mäli qaytam anda yügürüp qaytam bugün Башкортстанның халық артисті Дамира Сәйітова. Зор рахмет, бәйрәм белән дуслар. Дамира Сәйітова. Талант бүтін кішіге де берелмей дуслар. Білілген хәлде де бәлки ол кемелде балқып тұрмайдыр. Талант ол зарлы да, мұңлы, нишке көңілі, бәлки хаялы да болырға тиіштір. Міне сіз де бит, нәк шундай талантны көрерге, ишетерге, һәм тұйырға деп келгенсіз бүгін шулай бит, дуслар. Ол шынап та шулай. Мен де келдім, Халит абый, бүгін сенің янға. Тағында бір сенің талантыңа сыйынып, рәхәтләніп, сенің білән яш шақларыны иске төшеріп, бір жырларға деп. Ей, малай, иске төшеріп өтәбіз енді тігіне тағанай бет. Бүгінгі күнде аны төшермәслек түгел, чөнки бұл ижад жеміші бізге 32 ел екен, бая специально шөт таптырдым калькулятор алып. Менә шушы башкарачак җыр белән без Казанга барып, конкурска барып, Казаннарны аягүрә бастырып, беренче тапкыр бездән алып барган кеше юк ул вакытта. 90-нчы елны Фәдис белән барып, ис китмәле башкарып конкурста. Фәдис беренче урынны алып, мин иң яхшы аккомпаниатор дигән исем алып, менә шулай иттереп гөрләтеп кайткан идек яшь чакларда.
sayırıydım o güzel maminde. Sandığı açlar bulup sayırıydım o güzel maminde. Ufalarga beni gel baram gelir alam. Çok tanrısı tatlı bulaşında da uylap ola. Tanrısı tatlı bulaşında da uylap ola. Ufalarga varlar, senin işine şu ufalarga varlar, senin işine. Yanılarım giyilerim senin işine. Ufalarga varlar, senin işine. Yanılarım giyilerim senin işine. İyidirler, iyidirler, iyidirler. Kuller şol, iyidirler, iyidirler, iyidirler. Kuller siminike misinike dimedim iyidirler. İyidirler, iyidirler, iyidirler. Kuller siminike misinike dimedim iyidirler. Alkışımız. Aferin. İyidirler, iyidirler, iyidirler. Kuller şovler, iyidirler, iyidirler. Siminike misinike dimedim iyidirler. İyidirler, iyidirler, iyidirler. Kuller siminike misinike dimedim iyidirler. İyidirler, iyidirler, iyidirler. Kuller şov. İyidirler, iyidirler, iyidirler. Kuller siminike misinike dimedim iyidirler. İyidirler, iyidirler, iyidirler. Kuller siminike misinike dimedim iyidirler. Siminike misinike misinike siminike siminike misinike misinike siminike. 32 yıl elek tugulinde bu. Noel'e dertli be. Siminike misinike. Minsinike sinminike. Sinminike misinike minsinike sinminike. Sinminike misinike misinike sinminike sinminike misinike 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 sinminike sinminike misinike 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 sinminike sinminike misinike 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 sinminike sinminike misinike misinike misinike. Tut da indi billahi, dilini sındırasın bir. Sındırsana ey. Benim Mişer teleşonda sındıra turgandır. Bu жерine bit başkırça жерler bulmayı. Mine eytip karalı. Çünkü başkırt dili mındı жерlerge batmay. Sin miniki, min siniki. Janki sekeyi. Dimedin bi. Elegere. Башкортостандын халық, Татарстандын атқадан артисі Фәдис Ғаниев. Халид Фатихов.